Зей районында халык җыеннары ахырына якынлашты. Югары Пәнәче авыл җирлегендә ул район башлыгы Разиф Кәримов катнашында үтте. Ул чыгышында авыл җирлеге халкына соңгы 5 елда районда башкарылган эшләр турында мәгълүмат бирде. 2020 елда социаль-икътисади үсеш нәтиҗәләре һәм 2021 елга бурычлар белән таныштырды. Югары Пәнәче авыл җирлеге башлыгы Мөнир Туктаров агымдагы елда башкарылган эшләр һәм алдагы елга бурычлар турында хисап тотты. 2020 елда гражданнарның үзара салым акчасына 2 балалар мәйданчыгы, 3 янгынга каршы гидрант урнаштырылды. Бөек Ватан сугышында һәлак булган сугышчыларга һәйкәл алыштырылды. 2 торак пунктта юл төзекләндерелде. Республика программасы буенча Югары Пәнәче авылында 35 энергия саклаучы яктырткыч урнаштырылды. Җыенда район хезмәтләре вәкилләре дә катнашып, 2020 елда авыл хуҗалыгы өлкәсен үстерү нәтиҗәләре һәм 2021 елга бурычлар, авыл җирлегендәге оператив хәлләр, районда санитария-эпидемиология торышы һәм йогышлы авыруларны профилактикалау чаралары, торак пунктларда янгын куркынычсызлыгын тәэмин итү чаралары турында чыгышлар тыңланды. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Татарстан хәбәрләре.